То есть вот макияж этого, значит, да, каллиграфии, это да, как бы вот завершение. Hat sanatı Kur'an-ı Kerim'i daha iyi yazabilmek, daha güzel yazabilmek için gelişti. Gelişme gösterdi tarih boyunca. Бүгенге күргәзмә аеруча безнең өчен мөһим, чөнки ул халыкара ислам сәнгатен, тарихын, мәдәниятен өйрәнү халыкара центрының оештырылган күргәзмәсе. Безнең инде менә дистә еллар буе безнең хезмәттәш булган, безнең туган олы кунагыбыз алып килгән күргәзмә ул. Merkezimizin tarihi fotoğraflardan Mekke Medine albümünü de müzeye hediye etmek istiyorum. Onu da Sayın Zilya Hanım'a takdim etmek istiyorum. И это замечательное издание подготовлено РСК. Харамейн – это о двух святынях ислама, Мекке и Медине. И значит, это издание из редких фотографий, можно посмотреть, которые представляют Мекку и Медину. Из архивов. И это также принимает директор музея Казанских Кремль, Геннадий. Спасибо. Инде менә бу хаттатларның бу эшләрен күргәч, мин сокланып туя. Беренче мәртәбә бездә хаттатлар соңгы арада яңа тарихта безнең рәссамыбыз Бакыя Урманчыдан башланган иде. Ул иң беренче үрнәкләрен күрсәтте. Шуннан соң инде бүгенге көндә безнең үзебезнең дә хаттатларыбыз барлыкка килә башлады. Бу изге сүзләрне языр өчен гарәп графикасы ул инде махсус уйлап табылган да. Гарәп язуы. Ул шул кадәр гарәп дөньясының гына түгел, гарәп культурасының түгел, гомумән ислам дөньясының бөтен нечкәлекләрен, бөтен тәгълиматларын, бөтен үзенчәлекләрен үзенә сыйдыра ала. Чөнки ул искиткеч гүзәл имла. Аннан да гүзәлрәк имла минемчә дөньяда юктыр. Безнең бик тә зур язучыбыз, драматургыбыз Туфан ага Миңнуллин бар иде. Ул аның почеркысы бик матур иде, ул бик матур яза иде. Мин әйтәм, син нишләп бу катлы матур язасың? Мин әйтәм, ашыга, син бит ашыга тиз язарга тиеш. Ул әйтә, юк, ди. Матур сүзне матур итеп язарга кирәк, ди. Ямьсез дигән сүзне ямьсез дә язарга була, ди. Әмма ләкин матур сүзне матур итеп язарга кирәк, ди. Әгәр дә инде сүз изге икән, аның мәгънәсе олы икән, аны матур итеп язарга кирәк. Һәм менә сез аның бүген безгә үрнәкләрен алып килгәнсез. Рәхмәт сезгә, бик зур. Bugün de Hüsnü Hat isimli kürgezmenin açılış tantanasında katnaştık. Biznin Halit Efendi İrsika'nın genel direktörü de söyledi. Bir söz var, bir mekal var. Kur'an-ı Kerim ingen Hicaz'da, ondan son in matur matur ittirip okungan Kahire'de, güzel ittirip yazılgan İstanbul'da, ondan son in birinci mertebe basılgan Kazan'da. Şuna göre bugünkü kürgezmede Kur'an-ı Kerim'i in matur ittirip yazılgan şehir İstanbul'dan bu kürkezme in birinci tapkır basılgan şehir Kazan'a kildi. Bu şu yaktan da menimше simbolik yaktan da mühim bir kürkezme.